Hulu тәкъдим итә. 20-нче телевизион анимация шәнмәсе. Футурама. Телевизордан дустыгыз. Язучы авторы Мэтт Грейнинг. О, сез барыгыз да шундый сәләтле рәссамнар. Мин бу гүзәл рәсемне тактага илеп куям әле. Бу балалар рәсемнәре түгел, әни. Без NFT ясыйбыз. NFT? Бу саны сәнгать, әйеме? Юк шул, ләкин бу очракта әйе. NFT алмаштырып булмый торган токен. Ягъни ул бердән-бер. Димәк, NFT-ны сатып алсам, мин бу рәсемнең бердән-бер иясе булачакмын. Юк. Мин оригиналның иясе буламмы? О, әни, беркемгә дә оригинал кирәкми. Алайса, мин NFT сатып алсам, мин нәрсәгә ия булам? Төшенчәгә. Блокчейнда сакланган санлы токен формасында. Блокчейн. Димәк, әйеме, бик кызык. Ох, мин атлы NFT-ны саттым. Кемдер Мэндиның куркыныч ат рәсемен сатып алдымы? Әйе, $3. Акча? Кем акча диде? Беркемдә. Ләкин иң яхшы NFT-лар миллионга сатыла. Бу җыелма кебек. Ваемсыз балыклар җәмгыяте. Алар шәп күренә.